Изге Рамазан айын узаттык. Аның белән түгел бер елга саубулаштык. Һәм без сабалар уразаның 28-нче көнен, ягъни 7 апрельне матур итеп билгеләдек. Бер урында 1000гә якын кешенең бер вакытта авыз ачканын бәйрәм тантана дияргә тулы хакыбыз бар. Саба аренада узган зур ифтардан киләсе хәбәрбез. Кояш байырга 2 сәгать кала Саба арена тирәсендә җанлылык башланды. Ир-атлар, хатын-кызлар, балалар иң матур мөселманча киемнәрен киеп ифтарга агылды. Бина эченнән яңгырап торган Коръән аятләре әһәңе барыбызны да зур залга җыйды. Зур ифтар Саба районы мөхтәсибәте тарафыннан 6нчы тапкыр оештырылды. Зур ифтарда Саба район мөхтәсибе Айнур хәзрәт Әхмәтов, район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов, мөхтәрәм кунаклардан Татарстан Республикасының баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев катнашты. Быел гадәттәгечә саваплы мәҗлескә халык 100 сумлык түләүле билетлар белән керде. Билет сатудан кергән акчаны район мөхтәсибәте җитәкчелеге алдан ук ярдәмгә мохтаҗларга таратылачагын искәрткән иде. Халык әлбәттә район буенча җыелды. Шуңа да һәр авыл җирлегеннән дә теләге булганнарны автобуслар белән китерү тәэмин ителде. Бу сафны өлкәннәр, әби-бабайлар гына түгел, яшьләр, балалар, ятимнәр, инвалидлар, күп балалы гаиләләр тулыландырды. Аларны изге айны тантаналы озату хисләре берләштерде. Без бары Аллаһы Тәгаләгә генә ният итеп ураза тотабыз. Гынахларны кичерүне сорап дугалар укыйбыз. Раббыбыз кылган уразаларыбызны, дугаларыбызны кабуллардан кылса иде дип ифтарны ачып җибәрде Алмаз хәзрәт Галимҗанов. Үтемле вәгазьләрен халык йотлыгып тыңлады. Аларда бүгенге тормыш, безнең яшәеш, бәхәссез кыйммәткә ия ата-ана тәрбиясе нигезләре урын алды. Uzun giderlerde biz cemaat edep balasını koyda bulganan işlegenin bir bilesiz bir yapılamız. Edep balasının kurmuşuna göz açıp yılmançlık gerekinde Зур ифтар табынын әзерләүдә районыбызның күп кенә эшмәкәрләре теләктәшлек белдерә. Аларның ярдәмнәре хисабына без бу улуг эшләрне авырлыкларсыз башкарып чыгабыз дип сүз алды район имам мөхтәсибе Айнур хәзрәт Әхмәтов. Иганәчеләрне халык алдында исемнәрен яңгыратып рәхмәт хатлары тапшыру ифтар мәҗлесенең матур гадәтенә кереп бара. Алар үз эшмәкәрлекләренең табышларыннан саллы өлешләрен кертәләр. Рәт-рәт булып сузылган бу зур табыннар барысы да үзебезнең районның шушы асыл ул кызларының ярдәмнәре хисабына корыла. Чара барышында билет сатудан кергән садака акчалары сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән балаларга, әтиләре махсус хәрби операциядә һәлак булган сабыйларга барлыгы 11 гаиләгә тапшырылды. Ифтар мәҗлесендә катнашучыларның күңелен күреп, хезмәт куючы волонтерларга да әҗер-саваплар булсын. Алар берничә көн мәчеттә булып, 1000нән артык кешегә тиешле өлешләрен әзерлиләр. Менә бүген дә иртәдән Саба аренада хезмәттә алар. Мондый вакытта беркем дә артык түгел. Кеше күп булган саен эш җиңеләя. Мәчеттә дин сабаклары алырга йөрүче ханымнар үз артларыннан кызларын, киленнәрен, оныкларын да иярткәннәр. Балаларга зурлар янәшәсендә эш бүлешү асыл тәрбия. Кулына Коръән китабы алып, аннан аятлар укучы бу егет байлар сабасыннан Камол Камолов. Инде 8 яшеннән Коръәнне гарәпчә укый. Әтисе Баһадур улын һәм кызлары Аиша белән Софияны изге китап серләренә үзе төшендерә. Балалар бүген белгәннәрен җиренә җиткереп укып, залдагы һәр кемдә соклану хисе тудырдылар. Рамазан аен озатырга да гаиләләре белән килгәннәр. Дин юлында дәвамчыларыбыз булу безне сөендерә ди Җәлил хәзрәт Фазлыев. Вәгазьләрендә дә яшьләрне мәчеткә чакырып сөйләде. Рамазан дәвамында тәравих вакытларында тулып торган иман йортларының хәзер бушап калачагына борчылуын әйтте. Аны иң сөендергәне уразалы мөселман кардәшләренең сафы артуы.
Акшам намазына чакырып азан яңгырады. Аннары ир-атлар һәм хатын-кызлар саф-саф булып бергәләп намазга бастылар. Авыз ачу мизгелләреннән соң ифтар табын артында дәвам итте. Ирләр һәм хатын-кызлар аерым залларга күчте. Мул табын, сый-хөрмәт барысы да чын күңелдән ихластан. Менә шулай сабаалар уразаның соңгы көннәрендә Коръән аятларын тыңлап күңелләренә тынычлык алды. Дөнья мәшәкатьләрен калдырып, дини ясылыкка күчте. Иман байлыгы рухи тормыш мәгънәләрен күңелләрендә яңартты.